Бүгін Орта Урал түбегінде татар тілін сақлап қалу негізде екшембі мектеплері, мешіттілер, китапхана һәм халық ансамбльләрі жилкәсіне түші. Свердловск өлкәсінің Березовский шәһәрі китапханасында яңа басмалар белән танышырға була. Толырақ алдағы язмада. Свердловский өлкәсі Березовский шәһәріндегі үзәк китапхана башқа шундай учреждениелар кебек үк пандемия шырында күп кенә ауырлық кешерді. Шундай вәзгыятта оның хезмәткәрләренең мәдәният дигән милли проектта 10 миллион сумлық грант отуы зур сөйініш болды. Әлеге акчаларга китапхана тулысынча диярлек үзгәртелде. Аша урыннары, йомшак кәнәфиләр һәм укучылар белән очрашулар өчен зал булдырылды. Билгеле биредә QR-кодлар һәм битлекләр белән генә керергә мөмкин. Тик халыкны шикләүләр куркытмый. Яңа китапханәгә кеше элеккегә караганда да күбрәк йөри. В прошлом году, когда пакет документов шел на федеральный уровень, порядка 673 библиотек подали свои пакеты документов, проекты на федеральный уровень. И из них всего 8 библиотек набрало максимальное количество баллов. То есть и мы туда вошли. Это самая рейтинговая, можно так сказать, библиотека в Российской Федерации. Мне очень нравится эта библиотека. Она стала более современной. Это библиотека нового уровня, в которой появилось намного больше книг. Здесь появилось больше залов. Здесь есть место для чтения и взрослым, и детям. Также здесь есть модное кафе, в котором можно перекусить. Мне очень нравится. Тәҗрибәле китапханәчеләр халыкны китап укырга кызыксындыра белә. Гөлсия Гарипова бу эштә аеруча уңышлы алып бара. Ул бигрәк тә татар телле укучыларның ихтыяҗын яхшы аңлый. Безнең китапханәбез ел саен матур, эчтәлекле татар әдәбиятләре белән тулыландырып тора. Без үзебез китап Казан нәшрияты белән тыгыз элемтәдә торабыз. Ел саен инде китапхана безнең Казан утлары, Сөембикә һәм Идел журналлары яздырылып алына китапханәгә. Свердловский өлкәсіндегі татар әдәбиаты бойынша китап фонды барлығы 7000 дана. Березовский шәһәрендә 1000 китап. Бу иң яхшы күрсәткішләрнің бірсі. Библиотека бай, укырға көп. Келеушілерді шақты мұнда, юрилер халық. Бик әйбәт, халыққа мына бик әйбәт ремонт ясадылар. Шәһәр китапханасы Березовскийның Курай халык ансамблендәге үзешчән артистларының жиылу урыны да. Биредә алар мәктәптә ана телендә китаплар укыганнарын искә ала. Шулай ук репетицияләрдә үткәрәләр, чыгышлар да ясыйлар. Гөлсия Гарипова Березовский китапханасында татар әдәбиаты кишеләрен еш уздыра. Ана телендә аралашырга теләгән һәркем әлеге чараларга килә ала. Быел инде Курайның үзенә иярсене дә бар, хәзер быел балалар белән дә эшлибез. Эшли Илнур Илгизаревич безнең, без бик тә бәхетле инде Илнур Илгизаревичны менә шулай күп еллар безнең белән хезмәттәш итүе башлаган менә шушы балалар төркеме белән оешкан эш, ул инде безнең киләчәк, безнең мәдәниятнең киләчәге гомерле булсын итеп әйтәсем килә. Пландағы шаралар турында Гүлсия Гарипова үзенең социаль челтәрләренә урнаштыра. Шулай ук Березовский шәһәренең үзәк китапханәсе сайтына да кереп карарга мөмкин. Илгира Хөснетдинова, Әлфия Габдушева, Татарлар, Свердловск өлкәсе.